Шулай итеп, сезнең каршыда «Все там будем» ябык акционер җәмгыятенең генераль директоры, «Все там будем» Мутаян Гилемхан Иосифович. Каршы алыгыз, дуслар. Гилемхан Иосифович. Исәнмесез? Рәхим итегез. Гилемхан Иосифович. Гафу итегез инде, яме. Мөмкин булса, миңа да яңа җирдән берничә урын калдырырсыз әле, яме, метр. Жарар, иртәгә 4 казык тотып кил, әле бер иске бәядән 2 урын бар. Рәхмәт, яме. Өлгөрүсең әле, брат. Бер 50 елны алып түләле, карасәме. Анда шул синең шикелләр белән тулганында зиярат, картлар үлә алмыйча жата. Исәнмесез, хөрмәтле депутатлар? Ай, йөзләрегез ничек каралып беткән име. Бетерә бу шитилә. О, Гали, исәнмесез, күрми торам. Исәнмесез, Гали. Оф, Алла. Зияраттан гына киләм, бөтен аякта балчак, үләм инде. Эшем нервынный. Берәүне 3нче тапкыр күмәбез инде. Бурычлары күп булган тегенең. Бер көнне тегене братмалар казып чыгарды. Бер көнне милиция. Но бер көнне казып чыгарды туганнары. Теге үләр алдыннан 4 этажлы коттеджның 4нче этажы кайсы туганна буласын әйтергә онытып үлгән. Ну, 3 килен сугышып күрсәтте зияратта. Шишнәң бер кырыйда торсын. Әйттерделәр тегегә, кайсы туганга буласын. Теге балакаем түзә алмады, бөтен киемнәрен җыйды да Мамадыш зияратына качты. Жарар, хөрмәтле депутатлар, беренче тапкыр сезнең алда волнуюсь, понимаете ли, поддержайтегез инде, яме. Аллага тапшырдык. Хөрмәтле муниципаль районының, муниципаль шәһәр башлыгы һәм муниципаль районының башкарма комитетының берләштерелгән муниципаль депутатлар советының соңгы созывка сайланган рәисе, зур хөрмәткә лаек булган Гали Галиевич. Уф, әйттем бугай үлем. Гали, шуны глава гына дип калдырып булмыймы кабата? 17 метрлы сүз бит бу. Үтерә бит бу. Шәһәребезнең зияраты, ЗАО, закрытые акционерные унитарные предприятия, все там будем. 2006 елда бик зур уңышларга иреште. Планда каралган 5000 кеше урынына 6383 ярым кеше якта дөньядан тутут. Нишләп ярым? Берәүне моргтан зияратка алып килгәч терелде. Балакай маңына килде, кая килгән. Үземнең эшкә күлмәк белән трусикны гына кидереп кайтарып җибәрдем. 3 көн атлады зияратны. Күмү планын елда-ел арттырып үтибез. Предприятиебезнең баш бухгалтеры Кейклаза Зульфия Ивановна әйтүенә караганда, әгәр дә эшләр булай барса, 2020 елда вообще эшләтергә может. Хөрмәтле депутатлар, һәм дә хатын депутатлар, халык депутатлары, һәм шулай ук вак-төяк кунаклар. Без бит әле күмү эше белән генә шөгыльләнмибез, төзү эшләрен дә алып барабыз. Күргәнегезчә, шәһәребезнең урта бер җиренә ритуальный услуги бинасын салып куйдык. Ул шул хәтле шәһәребезне матурлап, бизәп тора. Халык трамвайлардан, автобуслардан үткән чакта шушы бинага карагач, киләчәккә яшәү өмете арта. Хөрмәтле депутатлар, Гали Галиевич. Тагы җыкка киттем. Үтерә бу ахута. Сисигә дип китәләр дә, теге Утмуртый урманында аюата хәзер.
Бик модаға кетті ол. Біздің үлгенлерге һәм күмүшілерге зияратта бүтін шартлар тудырылған, понимаете ли. Шуларның дәлелі болып, 2006 елда книга жалоб предложениеде үлгенлерден бір генә дә жалобы юк иде. Жалобы юк дигәндәй, хөрмәтле депутатлар, вакыт кунаклар, һәрбер предприятиедә кимчелекләр булган сымак, бездә дә булгалай. Bir көнне шулай эшкә киләм, зиярат капкасын гына ачып җибәрүем булды. Карыйм, bir мужик кабер өстенә жатканда, акырыплары җылый инде. Үзе җылый, үзе башын теге кабер ташына бәрә. Үзе җылый да, "Ник үлдең син? Ник үлдең син? Ник үлдең син?" Жанына бардым инде. Эй, брат, мин әйтәм, шул хатны үзгәләнәсең. Бу синең, мин әйтәм, берәр якыныңдыр инде. Бу абыеңмы, атаңмы дип сорадым. Карап торды да, нинди абый, нинди әти булсын, бу минем хатынымның беренче ириде. Ник үлдең син? Ник үлдең син? Ник үлдең син? Видать, тегесе вакытсыз ышкынга, моңа калган бөтен авырлык. Карыйм, шуннан читтәгенә тагын bir мужик, монысы грузин. Ай, монысы акыра, ай җылый, жаткан кабер өстенә. Бай. Почему ты умерла? Я ведь совсем один остался. Совсем один остался. Труп бастыда. Совсем один остался. Совсем один. Совсем один деп кетті зиярат буйлап биеп. Шатлығы ішіне сыймай. Молодец. Но ең зор шыпы болғаны жамағат. Шунысы болды. Шулай бір күнні зияратқа келіп кірем. Қарым татар зияратына бір урысны көміп кеткенлер. Неприятнында күндә киләм, тора бит бу. Хәзер шулай йөри торгач, bir көнне бу минем төшемә кирде. Брат, мин әйтәм, син монда ничек килеп эләктең? Ничек булсын дай. Менә мине дей урыслар дей күтәреп алып баралар иде. Bir шакны дей, сотовыйдан дей, зав столовый, Марья Ивановна шалтыратты дей. Сәгать 2-дә поминка, кайтып җитмәсәгез, имарыгызны алам диде дей. Урысларда поминка алсынга калырга ярамый бит инде. Менә кая хәлне алып килеп җиткерделәр ди. Шунда мине күмеп калдырдылар ди. Мин әйтәм, ничек соң, ничек жатасың? Булай җире нишава, нормально жатам ди. Вот ты татары замучили ди. Мин әйтәм, нәрсә булды? Нәрсә булсын? Абитка бер, кишкә бер, аракыга чыгаралар ди. Безнекеләр шәрә күмелгән бит, урысны киендиреп күмгәннәр. Мин әйтәм, татар теге дөньяда да кыянып жата инде, мин әйтәм. Хөрмәтле депутатлар, Галиевич, Галиевич, жуклый инде, әйтерсез инде нормально укыды докладны дирсез. Менә безнең әле ирешкән уңышларның шуты юк. Без 40-лыны күбрәк эшсәң, 40-та бездә булырсың дигән девиз астында бүтән идел буе регионнары арасында үткән ярышта иң күркәм зиярат дигән исемгә лаек булдык. Һәм безне бик зурлап самый мертвый город дигән мактаулы грамота тоттырып кайтардылар. Уңышларыбызның шиге юк, җәмәгать. Без әле былтыр Парижда үткән Покойник 2006 выставкасында катнашып, анда үзебезнең электрический гробны куеп, понимаете ли, без алтын венокка лаек булдык. Алтын венокны алып кайтып куйдык, Галиевич. Сезнең өчен генә дип тотабыз. Хөрмәтле депутатлар, Галиевич, шурым-бурым кунаклар.
Bizning mana шушы план үтәүдә булышкан предприятиеләргә особый рәхмәт әйтеп китәсебез килә. Шуларның беренчеләре барлык аракы заводларына, подвалларда, гаражларда сурагат чыгаручы предпринимательләргә һәм дә шушы сурагатны сатучы спекулянт кибетчеләргә, әби-шәбиләргә рәхмәтебезнең шиге юк. Аптека хезмәткәрләренә, милициягә, врачларга, юл төзүчеләргә, балыкчыларга, бер балыкка 5-6 балыкчы туры килә. Һәм дә рәхмәтебезнең шиге юк авиация хезмәткәрләренә. Самолетлар очкан сайын 40-50 безнең клиентлар куелып кала. Инде рәхмәтебезнең шиге юк барлык экологияны бозучы предприятиеләргә. Менә хөрмәтле депутатлар, 2006 елда, понимаете ли, без шушы предприятиеләр аркасында 10 ай эчендә 150% план үтәп, 15-нче зарплата алдык. Хәзер үзем өчен эшлим. То есть үзебез өчен эшлибез. Hürmetli депутатлар, вакытия кунаклар, Гали Галиевич, жаклый инде. Менә әгәр дә эшләр булай барса, безнең үзебезнең конкурентлар роддомны окончательно, бесповоротно җиңеп китәчәкбез. Hürmetli депутатлар, менә шушы сессиядән, шушы мөмкинлекләрдән файдаланып, безнең нәрсә әйтәсебез килә. Менә бит бар татар зияраты, бар урыс зияраты. Безгә тагын кирәк интернациональный зиярат. Менә бер көнне берәүне алып килделәр. Каркасов Кыяметдин Арутянович. Кайсы зияратка күмәм мин аны? Менә тагы берсе Пытсук Габдрахман Виссарионович. Мин үземдә Мутаян Гилмхан Йосиф, кая күмәрләр? Hürmetli депутатлар, Гали Галиевич, кадерле дуслар, ахыры булмас докладымның ахырына җиттем. Инде зиярат коллективының теләге сезгә шул. 100 яшькә җитмичә зияратка нишак гомер бит ул бер генә бирелә. Шуңа күрә бер вакытта да онытмыйк. Үлгәннәрнең кабрын, исәннәрнең кадерен белик. Рәхмәт дуслар. Мутаян Гилмхан Йосифович, генеральный директор, Искандер Мутайгулла.